Жыршы һәм композитор Ринат Гәрәй. Мәхәббәттә булмый һәр чак яз, сөюнеңдә була күзләрем. Үпкәләшкән чаклар була тайчак, әйткәләшкән була мәлләрем. Бер казлары кебек саудылашып, зыңгылдашып кайта кисләрдән, язлар белән кайтыр сөю диеп. Өмет үзми күңел күзләрдән, өмет үзми күңел күзләрдән. Кайда калды синең сөям дигән назлар белән тулы сүзләрең? Hey, яңагына ямьле язлар иде, иртәләде никтер күзләрең, иртәләде никтер күзләрең. Сине гомер буена яр булырсың диеп яраттым, мәңге бергә дигән вәгъдәләрне, ә син нигә бик тиз оныттың? Күзләрне дә язлар итерлек, саф мәхәббәт бар бит күңлемдә. Үпкәләрне генә онытырлык көч табырсың бәлки үзеңдә, көч табырсың бәлки үзеңдә. Кайда калды синең сөям дигән назлар белән тулы сүзләрең? Hey, яңагына ямьле язлар иде, иртәләде никтер күзләрең, иртәләде никтер күзләрең. Кайда калды синең сөям дигән назлар белән тулы сүзләрең? Hey, яңагына ямьле язлар иде, иртәләде никтер күзләрең. Кайда калды синең сөям дигән назлар белән тулы сүзләрең? Hey, яңагына ямьле язлар иде, иртәләде никтер күзләрең, иртәләде